Безне җыелуыбыз юкка түгел, чөнки бик күп еллар дәвамында нәкъ шушы йортта, Чистай урамы 4-нче йортта күпләребезнең яраткан укытучысы, күренекле журналист, педагог һәм галим. Бик күп еллар дәвамында Казан дәүләт университетында журналистика белеме бируне җитәкләгән Флорид Имамәхмәт улы Әгъзамов яшәгән. Һәм бүген без аның хөрмәтенә мемориаль тахта ачу тантанасына җыелдык. Тантананы ачык дип игълан итәбез. Флорид Ахмедович был выдающимся педагогом. И мы это на этой доске постарались отразить. Мында бер нинди дәүләт акчасы да, спонсорлар акчасы да кулланылмады. Без журналистларга мөрәҗәгать иттек. Әйдәгез әле барыбыз бергә менә журналистика халкы, журналистлар халкы белән бу тактаны үзебез ясыйк дип. Һәм журналистлар шундый да бик нык катнаштылар. Массив белән мәгълүмат чаралары редакцияләрдән дә җитмәгән акчаны әзрәк спонсорлар да өстәде. Үзебезнең укытучыбызга, остазыбызга менә үзебездән өлеш кертеп эшләсәк бу тактаны. Менә шулай ул барып чыкты бу идея. Ул җиңел булмады әлбәттә. Журналист халкы бит ул үзегез беләсез оешмаганрак халык. Алар бик иҗади кешеләр, ләкин оешу җитеп бетми. Ләкин барысы да менә барып чыкты. Менә мин бик шатланам бүген Флорид Ахмедович һәм шундый такта ачылып булуыбыз белән. Bu bit инде Флорид Ахмедовичның шәкертләренең инициативасы иде. Безнең инициатива шундый мемориаль тахта булсын дигән. Шуңа күрә шәкертләренең өлеше кертсен. Шәкертләре үзләренең бу мемориаль тахтада, хәтер тахтасында үзләренең өлешләре бар икәнлеген тойсын өчен без махсус шушындай акция оештырдык. Анда һәркайда кеше төрлечә мөмкинлегенә карап, кемдер бик аз сумма, кемдер күбрәк салып шулай иттереп, ләкин һәркем аны тоя. Менә бу мемориаль тахтада, хәтер тахтасында минем дә өлешем бар дип горурланып әйтә ала, узып киткән саен, килгән саен. Тахтаның кыйммәте шунда дип уйлыйм. Кеше халык тарафыннан куелган тахта бу. Аның исемендәге аудитория ачарга безнең исәптә бар. Бәлки киләчәктә белеп булмый Казан урамнарының берсе дә безнең остазыбызның исемен йөртер.